Привет! Сәлам, Симка! Сәлам, сәлам! Хәлләр ничек? Папуслар, Машалар, әтиләр, әниләр, эшләр барамы? Сәлам, малайлар! Кызлар, папуслар, Машалар сезне туйдырмыймы? Уйнарга чыгаралармы? Матур күлмәкләр, джинсылар, китаплар, тәтәйләр алырга акчалары җитәме? Акча булса, Симка, кәеф тә яхшы була инде. Юк, Нолик, кайсы кеше акчасыз да күңеле ял итә белә. Акча кирәк инде ул, Симка. Әнә бер малай исеме Артур акча өчен каникулында гәзитләр тарата. Көн азагында аңа акча да бирәләр. Ә Зәлия әнисенә квас сатыша, акчасына үзенә ялтырап торган туфли алган. Ә Альберт белән Радик әтиләреннән соранып кына акча алалар. Әтиләре Себердә эшләгәч, акчалары да бар. Биргән акчаларына магазиннан тәмле әйберләр алып, дусларына да, дусларын да сыйлыйлар. Кеше бит бай, мул тормыш ярата. Акчаң булса, теләгәнчә сәяхәтләргә дә йөрергә була. Теләгән киемеңне велосипед та, мотоцикл да, машина да алырга була. Ә кайберәүләр китап укый, интернеттан табып фәнни фильмнар карыйлар, аңнарын үстерәләр. Кайсылары бөек композитор булырга хыялланып, фортепианода, башка инструментта көне буе уйныйлар. Акча турында уйламыйлар да, сәламәтлекләрен ныгыталар. Симка! Симка, әйдә әле, Кәримулла бабайдан сораштырып килик. Бу акча бик кирәк һәм мөһим микән? Әйдә әле. Тралла-ла, тралла-ла, тралла-ла-ла-ла-ла-ла. Тралла-ла, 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 тралла-ла. Сәлам, бабакай! Хәлләрегез ничек? Хәлләр ару, балалар. Әкертен генә бара. Кәримулла бабай, безгә әйтегезче әле, бай, акчалы кеше булуы начармы, яхшымы? Баеп китү, акча табу өчен башкаларны изеп, әз хакка җигеп эшләтеп, комсызланып байлык җыю юллары балалар начар инде ул. Ә яхшы эшләр корып, шул эшләрнең җимешләрен тату начар түгел. Бай, мул тормышта яшәргә теләү начар түгел, балалар. Бу барыбер сәламәт, сәламәт тормышта тук яшәргә теләү кебек әйбәт теләк, балалар. Рәхмәт, бабакай. Ә Нури абыки өйдәме? Ул кибеткә киткән иде. Юлыгызда очрар ул. Тралла-ла, тралла-ла, тралла-ла. Нури абыкай, саумысыз? Исәнмесез, балалар, исәнмесез. Нури әби, сезгә бер сорау бар иде. Ярлы кеше булганчы, бай кеше булумы? Нинди Нинди яхшы яклары бар? Менә сездә, мәсәлән, 100 сум акча бар, ди. Ярминкәдән аңа чәй эчәргә бер өем ярты килодай баллы бавырсак ала аласыз. Ә 200 сумыгыз булса, ике өем аласыз. Инде бер кило ала аласыз. Ярты килодан бер килограмм яхшырак бит инде. Әгәр сездә 1000 сум булса, 3-4 мең булса, әгәр 1 миллион акчагыз булса, Сез бит бу хәтлем күп бавырсак белән эш тә ачып җибәрәсез. Бавырсак янында тәмле чәй, менә сез тәмле чәй дигән мини чәйхана ача аласыз. Акчагыз күбрәк булган саен баллы бавырсакны күбрәк аласыз, чәйнең дә тәмлесен сайлыйсыз. Күрүегезчә, ярлы кешенең акчасы бер-ике йом бавырсакка җитсә, ә бай кешенең булдыру сәләте күбрәк була. Ул өч-дүрт кешене генә түгел, меңәрләгән кешене ашата ала. Ә хәзер Нолик, Симка, карагыз инде, ничек әйбәтрәк, бай булумы яки бар, ярлы булумы, акчалы булу әйбәтме, акчасыз булу әйбәтме? Ә сез ничек уйлыйсыз? Конечно, акчалы булу әйбәтрәк. Тыдыш!